Гөлсинә Галимуллина. Ай күлгә сыйынганда. Кама шәһәре аэропортында Гөлсәхрәнең кочагына иң беренче йөгереп килеп, оныгы Айтуган сарылды. Ул киткәндә 6 яшьлек булып калган оныгы инде яшь үсмер малайга әйләнгән. Тимербулат белән Илдарханга да җитди ир-егетләр төсе кергән. Икесе дә аэропортка шәхси машиналарында килеп, әниләренә сюрприз ясадылар. Әни, кайсыбызның машинасына утырып кайтасың дип сорады Илдархан. Кулыннан нык итеп җитәкләгән Айтуганга карашын сирпеп алуга сүзсез дә аңлашылды. Өйдә яшь киленең белән бергә каршы алабыз, яме, белеп тор дип әйтеп куям диде. Илдархан алдан кузгалды. Тимерханның машинасына утыруга Айтуган дәвәнисен муйныннан кочаклап алды да колагына иелеп: "Мине калдырып чит илгә бүтән китмә, яме, сине сагынып көн сайын йыладым" дип пышылдады. "Сабыем минем, йөрәк парам." Оныгының шушы сүзе Гөлсәхрәнең бәгыренә кадәр үтеп керде. Юк, ул башкача гаиләсен калдырып озак вакытка үз йортыннан китә дә алмаячак. Авылдан әтисен тизрәк үз янына алып килергә кирәк дигән уй башыннан сызлып узды. "Тимербулат улым, бабагыз янына кайчан кайттыгыз?" "2 атна элек бәрәңгесен утыртып килдек. Фина табый белән Гайша апа Себердән авылга күченеп кайтты. Бабайга алар гына да җитми, сине сагына ул." "Әти белән бергә яшиләр мәллә?" "Авылдан йорт сатып алдылар. Бабайның йорты үзе кебек карт инде, әни. Төп нигезгә Рифнур абый төзергә җыенып йөри дип ишеттем." "Яхшы хәбәрләреңә рәхмәт улым. Машина белән 300 километр ерак ара түгел. Без яшь чакта туры юл юк иде. Поезд белән йөрдек. Кайтып килик авылга." Әнисенә таба борылып, серле караш ташлап: "Иртәгә авылга улыңа кыз сорарга кайтабыз. Илдархан үзе әйтер әле", диде Тимербулат. Гөлсәхрә бу сүзне көтте, шуның өчен бу яңалыкны куанып кабул итте. Үзе гомер иткән урамга якынлашкан саен Гөлсәхрәнең сулышы киңәя барды. Иң элек алар йорты каршындагы сәүдә үзәгенең заманча бизәкләр белән яңартылуы күзенә ташланды. Әнисенең йөзендәге һәр хәрәкәтне машина көзгесе аша күзәтеп барган улы: "Камада реставрация эше елдан-ел кылач җәя дияр идем. Шәһәрнең яңа мэры эшне эстетик матурлыктан башлады", диде аның уйларын укыгандай. Гөлсәхрә йортының ишеген үзе ачып керде. Күңеле шулай теләде. "Исән-сау кайтып җитүең белән, әнкәй", дип килене Луиза каршы алды. Мизгел эчендә теге чакта улына дөрес киңәш биргәненә куану хисе күңелен җылытты. Менә бит буран узып киткән, тормышлары дәвам итә. Олы килене янәшәсендә Илдарханның сөйгән кызы: "Исемем Айдария, Якты күл авылыннан", дип исәнләшергә 2 кулын сузгач, Гөлсәхрә аны кочаклап алды. Йөрәге шатланып типте, бөтен гәүдәсенә рәхәт дулкын йөгерде. "Киленем түгел, кызым булырсың, Айдария." Гөлсәхрә балалары арасында үз йортының җылысын, исенең тәменә кадәр тойды. Ул ниһаять үз оясында. Кешенең иң олы бәхете шушы икәнен ул чит җирдән аңлап кайтты. 2 килене әзерләгән тәмле ризыклар белән сыйланып утырганда, күңел күге шушы ләззәтле уйлар белән тулышты. Гөлсәхрә әтисенең 90 яшенең ял көненә туры килгәнендә яхшыга юрады. Иртәнге яктан уллары белән юлга кузгалдылар. Камадан Якты күл авылына кадәр асфальт юл сузылган. Күңел шуңа да куана. Авылга иртәрәк кайтуның тагын бер сәбәбе Айдария белән Илдарханга никах укыту өчен әти-әнисеннән рөхсәт сорарга кирәк. Машиналары Әхсәннең төп нигезенә килеп туктагач, Гөлсәхрә дулкынлана башлады. Булачак килененең кем кызы булуы белән дә артык төпченеп сорашмаган иде. Аның Илдарханы начар гаиләдән кыз сайламас дип ышанды. Дөресе дә шулай булды. Айдария Әхсәннең Айдар абыйсының кызы булып чыга. Язмыш аларны кабат очраштыру өчен балалары аша тоташтыра дип юрады ул үзенчә. Яшел яр тау башында бергә уйнап үскән авылдашлары Айдар белән Асылбикә булачак кода-кодагыйларын бай табын әзерләп каршы алды. Илдарханның бу йортта күптәннән үз кешеләренә әйләнгәнен дә аңлады Гөлсәхрә. Сөйләшү кыз сорауга барып җиткәч, үзеннән үзе хәл ителде. "Икесенең дә гаилә корырга яшьләре җитеп, узып бара түгелме соң инде, кодагый", диде булачак кода. Аның сүзеннән барысы да килешеп алды. "Никахның йоласы билгеле.
Борынгыдан кыз йортында укытылган дип тә өстәп куйды. Кыскасы, сузып йөрисе юк, бер атна эчендә хәл итәргә кирәк. Әби белән бабай кызларын бирергә риза, диде Илдархан. Дөрес кияү, кыз баланың үз вакытында башлы күзле булуы хәерле. Айдар кыда дөрестән дә ачык күңелле, җыр телле кеше булып чыкты. Якты күл авылы кешеләрен Гөлсәхрә гади һәм эчкерсез булганнары өчен ярата да. Кыда-кыдагыйларының үз авылыннан булуына җаны тәне белән куанды. Оныклары да яшел яр тауындагы хәтфә үләндә тәгәрәп үсәчәк, Алла боерса. Әтиләре аларны капка төбендәге утыргычта каршы алды. Кызы Гөлсәхрәнең уллары белән Айдарларга кереп киткәнен Нәҗипкә җиткергәннәр иде инде. Әтисе Гөлсәхрәнең күзенә карады да: «Балам, нишләп бик озак йөрдең? 5 елга якын кайтмагач үлгәндер, миңа гына әйтмиләрдер дип борчылдым. Исән сау икәнсең, Аллага шөкер. Сине күрмичә әниң янына китеп барырмын дип». Әти, җаныем, зинһар өчен андый сүз әйтә күрмә. 90 яшеңне бәйрәм итәсебез, оныгыңның никах мәҗлесен уздырасыбыз бар дип кочаклап алды да култыгыннан тотып өйгә алып керде. Үлемнән өстен кешенең туганы юк шул әле, кызым. Барыбызга да әниң янына барасы. Гөлсәхрәнең балалары түр якта өстәл әзерләргә кереште. Үзе зур казанга аш куйды да әтисе янына утырды. Сине кайсы җирең борчый, әти, дип сорады. 90 яшеңә җиткәч авырткан җирләреңне санап утырсаң, мәчеләр көләр, кызым. Әтисенә алып кайткан йомшак киемнәрне берәм-берәм күрсәтеп чыкты да: «Юбилееңда менә монысын киярсең», дип бер күлмәкне аралап куйды. «Әй балам, бүген иртәгә мәңгелек йортка күчәсе кешегә шушы кадәр бүләк алып кайталар инде. Өйдә үзем генә йоклаган көнне үлеп китүдән куркам. Син, кызым, мине калдырып китмә инде, яме. Йортыңда улларың бар, үкенечле үлем һәр вакыт тетрәндергеч була. Дөньялыкта шушы гомер яшәгәч матур итеп китәсе иде». Әтисенең гел үлем турында сөйләгән сүзләреннән соң Гөлсәхрәгә авыр булып калды. Ул акылы белән туу, үсеш, картаю һәм үлемнең котылгысыз икәнен аңлый. Әмма тик торганнан гына әтисе белән үлем хакында сөйләшеп утыруы да җиңел түгел. Мәңгелек йорт, мәңгелеккә хушлашу, йөрәккә тия торган авыр сүзләр. «Кызым», диде әтисе ипләп кенә, «син күңелеңә авыр алма. Әниеңнең өс киемнәрендә, үземнекен дә сандыкка тутырдым. Аларны без үлгәч нишләтергә белмәссез, шуның өчен елга буена алып барып ягъ әле, яме, көлен күмеп куярсың. Үлгәннән соң тәүбә юк. Белгәннәрем белән намазымны укыйм, Аллаһ үзе кабул итсен. Син дә, кызым, 55-ңне тутырасың, гыйбадәт кылып яшәргә өйрән. Безгә дә дугачылар кирәк. Сүземне күңелеңә салып куй». Шул чак ишек ачылды. Гөлсәхрә авыр уйларыннан айнып киткәндәй сискәнеп куйды. Абыйлары тавышы: «Әти, Гөлсәхрә, каясыз?» дип барысы бергә кеше якка керделәр. Улларын күргәч, әтиләренең йөзе яктырып китте. Туганнар очрашуы һәр вакыт бәйрәмгә әйләнә. Гөлсәхрәнең шушы мизгелдә күңелендәге авыр уйлары таралды. Ул ялгыз түгел, аның 2 абыйсы, берсеннән берсе акыллы туган апалары, туган энеләре бар. Ата кеше ир баласы белән нечкә сүзләрен сөйләшә алмый, ә кыз балага ачылып була. Әнисе дә шулай дия иде. Әтиләрен түр башына утыртып, барысы да юбилее белән кутладылар һәм берәм-берәм аның белән бәйле истәлекләрен искә төшерделәр. Бабайлары күптәнгеләрен хәтерләде, тик соңгы еллардагыларын онытканын әйтте. Яшерәк чакта хәтер чиста була, барысы да язылып кала. Ә олыгая барган сайын хәтер сандыгы тула, күрәсең, яңа мәгълүматларга урын калмый, дип зирәк җавап тапты. Гайша апалары әниләрен искә алды. Миңа иң акыллы киңәш бирүче әнкәй булды. Йорт эшләреңне ирең өйдә юк вакытта башкарырга гадәтлән. Күбрәк вакытыгызны бергә уздырыгыз дигән сүзен гомер буе тотып яшәдем. Әнкәйнең авыр туфрагы җиңел булсын диде. Әниләрен искә төшергәч, әтиләренең бит очлары алсуланып китте. Гөләмдә үзе дә шулай яшәргә тырышты. Мине һич кайчан хатын кыз эше белән бутамады. Акыллы хатын булды. Ялгыз килеш әле дә озак яшәдем мин. Гөлсәхрә әтисенең сүзен тизрәк башка юнәлешкә, Илдархан белән Айдариянең булачак никахына борып җибәрде. Монысы абыйлары өчен дә яңалык иде.
Иртәгәсен барысы да үз йортларына таралды. Өйдә әтисе белән Гөлсәхрә генә калды. Кызым, син сандыкны онытмадыңмы? Гөлсәхрә чыландагы зәңгәр сандыкны ачты. Нафталин исе сеңгән таныш киемнәрне берәм-берәм кулына алып күкрәгенә кысып торды. Тыкрык аша яшел яр буендагы якты күлгә килде. Аулак урынга тиенчекне куйды да кәгазгә ут тергезде. Аның ялкыны төргәкне ялмап алды. Күз ачып йомган арада әти-әнисенең ничә еллар буе кигән киемнәре көлгә әйләнде. Барысында әтисе әйткәнчә эшләде. Көлне балчык белән яхшылап күмеп куйды. Ул кайтканда әтисе өйлә намазына уйган иде. Гыйбадәтен төгәлләгәч, "Рәхмәт, кызым, зур эш башкардың. Өс киемнәремне аунатып йөртмәссең. Юлын беләсең хәзер", дип урыныннан кузгала башлады. Гөлсәхрә аңа торырга булышты. Әтисе ишек алдына чыгып китте. Гөлсәхрә өй идәнен юды. Эшен төгәлләгәч, Гайша пасы пешереп алып килгән ит бәлешен җылытып өстәлгә куйды да әтисен алып керергә чыкты. Капка төбендәге утыргычта башын кыңгыр салып утырган әтисе янына килеп, ашарга әзер икәнен әйтте. Җавап бирмәгәч, иң башына кагылды. "Әти, син йокыга киттеңме әллә?" Эндәшмәгәч гәүдәсен селкетте. Тик ул җансыз иде. Куркуыннан йөрәге уч төбенә төшәр дәрәҗәгә җитте. Аның җан авазы белән каты итеп, "Әти, булай үләргә ярамый", дип кычкырып җибәргән тавышына күршеләре йөгереп килде. Авып китә күрмәсен дип Гөлсәхрә әтисен кочаклап утырды. Әнә йөгерә-йөгерә Фина табысы килә. Аларны авыл халкы уратып алды. Әтисенең кырыгын үткәргәч, Гөлсәхрә Камага үз йортына кайтты. Тик аның бер эшкә дә кулы бармады. Хезмәттән дә, яшәүдән дә ям тапмады. Үзен рухы үлә барган кешегә охшатты. Әтисенең кинәт үлеп китүе, Испаниядән планлаштырып кайткан эшләренең һаман озакка сузылуы аны депрессиягә кертте. Аллаһ Тәгалә күрсәтмәсен, күңел төшенкелеге ширенең 20дә дә, 40та да, 60та да үгез кебек таза кешегә дә килүе мөмкин икәненә инанды ул. Тик аннан чыгу юлын гына таба алмады. Әнә шулай үзен кая куярга белми йөргән бер көнендә аларга Испаниядә танышкан дусты Ыркыя килеп керде. Йортка аның белән ияреп кергән затлы хушбуй исе таралды. Үзе шундый да килешле итеп киенгән, карап кына торырсың. Гөлсәхрәгә оннан яңа энергия килде, күзләре ачылып китте. "Ыркыям, ничек эзләп таптың син мине? Аллаһ Тәгалә җибәргәндер сине", дип рәхмәт укыды. Гөлсәхрәгә Лалита җибәргән бүләкне тоттырды. Ул яратып ашаган испан конфеты белән хушбуй. Аның затлы исе бөркелде. "Монысын миннән кабул ит", дип Ыркыя тагын бер тартма сузды. Анысында чәчәкле шәл. Гөлсәхрә аны башына киеп көзге каршына басты. Кешегә яңа тормышка кайту өчен күп тә кирәк түгел югыйсә. Мизгел эчендә аны алыштырып куйгандай булды. Ыркыяны тыңлаган сайын рухы күтәрелгәннән күтәрелә барды. Испан конфеты белән мәтрүшкәләр салып чәй иштеләр. Ыркыяга үзенең соңгы 3 айда булган кичерешләрен сөйләп алды. Дусты аңа күз сирпеп алганнан соң ипләп кенә: "Сиңа Таня Павлова дигән исем фамилия танышмы?" дип сорады. "Әлбәттә, ул минем бик якын дустым. Кызганычка каршы Таня янына бара алмадым әлегә", дип сөйли башлаган иде. Ыркыя аны туктатты. "Ул бер ай элек яман ширдән үлгән. Зиратка барып каберенә чәчәк куясым килә." Гөлсәхрә урыныннан сикереп торды. Елыйсы килә, тик күзеннән яше чыкмый. Депрессиядә вакытта артыграк түгелде ахрысы, дип уйлады. Зиратка алар такси белән барып кайттылар. Икесенә дә бик авыр булды. Ул кичне Ыркыя Гөлсәхрә фатирында кунып калды. Таняга Испания климаты килешмәгәнен, тәне кычытканнан төрле дарулар эчүне ашказаны кабул итмәгәнен икесе дә беләләр иде. Гомер шундый кыска. Таня 53 яшендә китеп барды. Эшлисе эшне иртәгә калдырмыйча, бүген тотынырга кирәк югыйсә. Ә мин һаман сузылам да сузылам. Ыркыя аны бүлдермичә тыңлап утырды да, Испаниядәге йортны сатып, мин дә Алабугага кайттым. Шит илдә үзеңнең бер кем түгел икәнеңне аңлый торып, анда яшәүне дәвам итү дөрес түгел дип санадым. Әнием исән чагында аңа хөрмәт күрсәтеп каласым килә. Гөлсәхрә аның сүзен акылы белән кабул иткәч, "Нинди акыллы адым ясагансың, Ыркыя? Үзебезнең дә яшь вакыт түгел ич. Гомер тавы буйлап күтәрелеп киләбез. Шулай шул.
Әнинең намаз вакыты кергәнен көтеп алып укыганын күрәм дә кызыгып куям. Алар кебек сәҗдәгә китәсем килә башлый. Тик кызганыч дұғаларны яңа ятлый башладым. Әнинең акыллы сүзләр туплап бара торган бер дәфтәре бар. Шунда мондый сүзләргә тап булдым. Нәрсә синеке, бәндә? Дөньяң фани, тормышың хыял, гомерең мизгел, малың тирес, үзең балчык, юлың сират, рухың мизан. Инде уйлан, нәрсә калды синнән? Үлгәннән соң тәүбә юк диләр. Ыркыяның соңгы җөмләсеннән соң Гөлсәхрәнең тәне буйлап кайнар дулкын узды. Әтисе дә аңа шушы сүзне әйткән иде. Эшке халәтем белән гыйбадәт кыла башларга вакыт җиткәнен аңлыйм, тик тотына алмыйм, нидер тота. Намаз эчендә укыла торган дугаларны бала чагымда ук әбием өйрәтеп калдырды. Тормыш арбам авыр булды, Ыркыя. Ике улымны кеше арасында чын ир-егет итеп тәрбияләү булды яшәү омтылышым. Хәзер аларның үз юлы, үз тормышлары бар. Миңа да үзем өчен яши башларга вакыт җиткәндер. Әти дә миңа шушы фикерне җиткерергә тырышты. Син безнең дугашыбыз, кызым, дип әйтте. Гөлсәхрә, депрессия дисәң дә син ул ширдә бит кешегә тик торганнан гына бирелми. Кешенең кулы эшкә бармаганда баш мие катырак эшләсен өчен җибәрелә дип уйламыйсыңмы? Бу да Хыдайның без аңлап бетерми торган бер серле билгесе. Ике дус чәй истәле янында кич утырып, бер-берсенең фикерен байыта-байыта рәхәтләнеп гәпләште. Ыркыя белән күрешү Гөлсәхрәне яңа тормышка кайтарды. Үз кешенә ышаныч, рухына энергия, җанына дәрман биреп калдырды ул аңа. Тимербулат әнисенең эшен тизләтү өчен ярдәмгә ремонт эше белән шөгыльләнүче бер хатын-кыз чакырды. Энергиясе ташып торган рус хатыны Нина фатирны башта карап, эш мәйданын өйрәнеп чыкты. Зал ягыннан башлыкмы дип сораулы карашын ташлап алды да, ничә абуй кирәген исәпләп чыгарды. Нина стенаның иске абуен юеш пумала белән сылап йомшартып куптарырга да кереште. Гөлсәхрә абуйлар сатыла торган кибеткә йөгерде. Апельсин төсендәге 5 абуй алды. Ул әйләнеп кайтканчы Нина стенаны әзерләп тә куйган. Абуйны үзем генә ябыштырам, сез үз эшләрегезне башкарыгыз, диде. Гөлсәхрә остага тәмле итеп ашарга әзерләде. Өстәл янында да озаклап утырмады Нина. Тиз-тиз ашады да кичке сәгать 9-га зал ягын абуйлап битерде. Залга кояш нуры кергән кебек яктырып калды. Икенче көнне иртүк йокы бүлмәсенә кереште. Бу як яшел төскә абуйланды. Йокы бүлмәсе өчен тынычландыра торган, диде Нина. Кухня бүлмәсенә Гөлсәхрә сары төс сайлады. Йортыгыздан кояш бердә чыгып тормас, күңелегез гел күтәренке булыр, дип оста бу төсне дә хуплады. Нинаның кулы эшкә оста, теле дә йомшак. Аның һәр нәрсәгә үз фикере булуы да ошады Гөлсәхрәгә. Хезмәтен кызганмый, матур булсын дип теләп башкара. Абуйларны яңарткач, өйнең һавасы да сафланып китте. Искедән иске ис килми кая китсен инде, дип нәтиҗә ясады Гөлсәхрә. Ванна белән бәдрәф бүлмәләренең стенасына ябыштыру өчен плитәләрне кибеттән Нина белән бергә сайлап алдылар. Ак плитәләр арасына берничә урынга фирүзә төсендәге чәчәкләр төшерелгәнен дә алыйк, диде Нина. Остага кем каршы килсен? Ремонттан соң фатирын алыштырып куйгандай булды. Илдархан зал ягындагы иске диванны күршеләрендә ялгыз яшәүче ятим карчыкка кертеп бирде дә аның урынына яңасын алып кайтып куйды. Испаниядә җыйган акча шушы эшләргә җитте дә, бетте дә, дип уфтанып йөргәндә, Гөлсәхрәнең Сбербанк картасына беренче пенсиясе күчте. Оныгы Айтуганга 12 яшь тулган көн көзге каникул вакытына туры килде. Сөенде дә инде бала. Каникулның беренче көненнән кунакка әбисе янына килде. Дәвәнием, минем зур экраннан кино карыйсым килә, диде. Гөлсәхрә аны туган көнендә спортзалга алып барып, нинди дә булса секциягә яздырып кайтырга планлаштырып куйган иде. Кинога барасы килү теләге Гөлсәхрәнең үзен дә рухландырып җибәрде, шатланып риза булды. Бүләк итеп алган галстуклы зәңгәр су күлмәкне Айтуганга кидерде. Улым, сиңа аяз күк төсе бик тә килешә икән, егетләр рәвеше кертеп җибәрде, дип көзге алдына бастырды. Миңа гел матур әйберләр генә алган өчен рәхмәт инде сиңа, Дәвәни, дип кочаклап алды. Буйга үсеп килүче оныгын кочаклап торганда, кулына кәшәкә таягы тоткан Тимербулат килеп керде. Улым, ир кеше көчле булырга тиеш. Каршы уйнаучы командага шушы кәшәкә таягы белән күп голлар кертеп, спорт фанатларын шатландырырга насип булсын.
Мондый бүләк көтмәгән малай таяқны кулында төрлечә кыландырып карады. Атасы улына таяқны тоту алымын өйрәтә башлагач, мине дә үзең уйный торган хоккей клубына яздыр син әти, диде Айтуган. Әлбәттә, улым. Гөлсәхрә оныгын Хәзинә дип аталган нәфис фильмга алып керде. Маҗараларга бай бу фильм яшүсмер балаларда батырлык һәм дуслык хисе тәрбияли торган итеп төшерелгән. Айтуган киноны шул дәрәҗәдә йотылып карады, кулындагы попкорнны да ашарга онытты. Суны да бер-ике тапкыр гына йотып куйды. Гоша исемле малай белән Мәскәүдән кунакка кайткан кыз Катерина шәһәр музееннан урланган медальонны эзлиләр. Ике яшүсмер каракларның эзенә төшеп, урман эченә яшерелгән хәзинәне ачуда ярдәм итәләр. Кино залыннан чыккач та Айтуганның эчке кичерешләре тиз генә сүрелмәде. Гоша молодец, цирк артисты буласы килде, булды. Катя нинди батыр кыз. Бандитларның эзенә төшү өчен машиналары кузовында качып барды. Класстагы малайларга да бу фильмны карарга кушам әле. Айтуганның күзе ычкынланып яна. Баланы бу халәтендә өйгә алып кайтырга ярамый. Гөлсәхрә аны туры спортзалга алып барды. Үз яшендәге малайларның карате, бокс һәм башка спорт төрләре белән шөгыльләнгәннәрен күргәч, күзләре тагын да ычкынланды. Дәвәнием, әти мине хоккейга бирәм ди. Син риза түгелме әллә? Риза, бик риза. Тик анда бик көчле булырга кирәк бит. Әйдә син мине каратега да яздыр. Дәрестән соң килеп шөгыльләнермен. Гөлсәхрә оныгыннан көтте бу сүзне. Әгәр дә аңа бу тәкъдимне үзе әйткән булса, бәлки бала күңеле аңлап та җиткермәс иде. Спортзалда яшьтәшләренең ничек шөгыльләнгәнен үзе күргәч, алар арасында булу теләге уянды. Әгәр дә әтиең белән киңәшик дип әйтсә, бала сүрелергә мөмкин. Иң яхшысы Айтуганны каратега яздырып кайтып, әти-әнисенә сюрприз ясау. Спортзал янындагы әкият кафесына ашарга керделәр. Оныгы ярата торган ризыклар алып килгәч, "Дәвәнием, син супер кеше", диде Айтуган. Гөлсәхрә күзен тутырып оныгына карады. Каршында әйтерсеңлә улы Тимербулатның бала чагы утыра, кыйып куйган әтисе. "Минем кадәр вакытта әти дә хоккейга йөрдеме?" "Әйе, улым, әтиең дә, Илдархан абыең да спортзалдан кайтып кермәделәр. Шуның өчен икесе дә көчле. Ир кеше спортзалда чыныгып үсәргә тиеш." Айтуган әбисенең сүзен олы кешеләр кебек җитди итеп кабул иткәнен аңлатып, "Әйе" дип башын какты. Кафедан чыккач, автобус тукталышына барганда, алар янына такси килеп туктады. "Утырып кайтыйк, син арыгансыңдыр, Дәвәнием." Оныгының аны кайгыртуына жаны иреп киттеме, әллә инде ничә еллар күрешмәгән Амур белән сөйләшеп аласы килдеме? Арткы утыргычка кереп утырдылар. Амур борылып Айтуганга карады. "Аныкларыбыз да үсеп килә, Тимербулатның нәкъ үзе. Ничек соң хәлең, Сәхрә гөлем?" Амурның көлемсерәп эндәшкән соравына каршы җитди итеп, "Аллага шөкер, Сәхрә гөле булып ялгыз калмадым. Син шуны теләдең, тик ул хыялыңны чынга ашырмадым. Ике улымны алтын баганаларым итеп үстердем." Амур йөзендә балкыган шаянлык мизгел эчендә юкка чыкты. Аны алыштырып куйгандай булды. Гөлсәхрә каршында битен тирән җыерчык баскан өлкән кеше пәйда булды. Ничек картайган? Ир аның уйларын укыгандай, "Минем кебек ямсыз итеп картаймагансың, йөзеңдә яшьлек матурлыгың һаман саклана", диде. Гөлсәхрә җавапсыз калмас өчен, "Һәр яшьнең үз матурлыгы була. Матур яки карт күренү күңел көзгесе билгесе." Амур авыр итеп тирән сулап куйды. "Ялгыштым мин, Гөлсәхрә. Флорида белән буталып нык ялгыштым. Мәхәббәт сырхавына сабышып бутады ул минем башымны." Гөлсәхрә дәшмәде. Аның Амурны тыңлыйсы килде. "Үткән тормышыма кире әйләнеп кайтып, яңадан башлау мөмкинлеге булса, үз гаиләмне җаным урынына саклар идем. Сине дә, улларымны да читтән генә күзәтеп яшәүнең авырлыгын белсәң иде син. Яшьлегем белән хата ясасам да, күңелем белән хыянәт итмәдем мин сиңа, Гөлсәхрә. Беренче тапкыр бәрәңге кырында сиңа ничек гашыйк булсам, күңелдә шул хис һаман да яши. Яшьлек белән кылган хатамны кичереп, яңадан башлыйк тормышны. Элеккеге Амур түгел ич инде мин. Күптән җиргә төштем." Дөрес ишетәмме дигәндәй, соңгы җөмләсен тагын бер кат кабатлап, җиргә төшкән Амурга күзен тутырып карады да, "Флоридаңны кая куярсың? Олыгайган көнендә. Ышанмаган кешең белән яшәү, ялгыз яшәүнең бер төре икәнен аңлауга киттем мин аннан. Балабыз була дип ялганлап бәйләде ул мине үзенә. Ялгыз яшәмисеңдер ич. Хатын-кызлар күп, тик менә җан сөйгәнем юк.
Бергә яшик, оныкларыбызны бергә тәрбиялик, Гөлсәхрәм. Бу дөньяда кем ялгышмый? Минем күмерләнгән йөрәккә ул теленмәс шул инде, Амур. Гаиләң барлыгын бик соң исеңә төшердең. Үзем юлда очрамаган булсам, бәлки әле бөтенләй дә безнең янга килмәгән булыр идең. Үз теләгең белән үзгән хисне, тойгыны ялгап та, ямап та булмый шул инде хәзер. 18 яшемдә кино артисты кебек шибәр, көчле ир егеткә гашыйк булдым. Әгәр дә шул бийеклектә калган булсаң, кабат гашыйк булыр идем. Гафу ит, ателье директорыннан гади такси шоферына тәгәрәгән Амурга гашыйк була алмыйм. Бөтенләй үк өмет калдырмыйча үзеп сөйләшмә. Күңел кеше белән бергә туа, бергә ярала. Аны ничек тутыру, кешенең үз калыбыннан торганын аңлыйсыңмы? Аңлыйм, мин дөрес юл сайламадым. Әле ярый син акыллы хатын булдың, улларыбызны аякка бастырдың. Менә шулай шул, ә син хатын кыскылына әйләнгәнсең. Такси Гөлсәхрәнең фатиры каршында туктады. Язмыш уйнавы диярсең, нәкъ шул вакытта Тимербулат белән Илдархан да кайтты. Уллары машинадан чыкканда Амур карашын алардан алмыйча, икесе дә кыйып куйган үзем, син әйтмешли, Һинд киносы артистлары. Гөлсәхрә, кичер мине юләрне, кадерлем. Мондый акыллы егетләрнең күзләренә күренергә дә уялам, диде. Гөлсәхрә машинадан чыкканда Амурга күтәрелеп карады. Аның күзеннән эре-эре яшьләр тәгәри. Йыла, Амур, йыла. Мин дә күп йыладым. Тормыш бумеранг икәнен онытма. Айтуган таксистның ни өчен йылаганы белән кызыксынды. Гөлсәхрәнең тел очыннан бабай яшьлектәге мәхәббәтен эзли. Таба алмаганы өчен уфтанып йылый дигән сүзе тәгәрәп китте. Ул минем бабаймы? Оныгын алдарга теле әйләнмәде. Әйе, улым, ул синең бабаң, диде. Илдархан иртәдән үк әнисе янына килде. Айдарияне бала тудыру йортына алып барып куйганын әйтте. Сөенешеңне куркып кына әйттең, улым, диде Гөлсәхрә. Улы тагын нәрсәнедер яшереп калдырган кебек тоелды аңа. Бүген төнлә үк илткән идем, һаман күренми кызчыгыбыз, борчыла башладым дип әйтеп кенә бетерде, тудыру бүлегеннән шалтыраттылар. Илдарханның авызы йырылды, тирләп чыкты. Әнием, мин әти булдым. Гөлсәхрә улының аркасыннан сөйде. Үз ризыгы белән туган бәхетле сабый булсын. Баланы тудыру йортыннан алып кайтасы көнне Гөлсәхрә улының фатирына барды. Илдарханга хатынын өйне бизәп каршыларга кирәклеген аңлата башлагач, яшьрәк чакта өйләнгән булсам, өй бизәп каршылыйсын да белгән булыр идем дә, дип көлеп җибәрде. Гөлсәхрә аның сүзен уенга борды да улын кибеткә узатты. Үзе өй идәннәрен сөртеп чыгарды. Кызы итеп яратып кабул иткән килененең бәхеттән балкыган йөзен күрәсе килде. Камыр басты, тәмле ризыклар әзерләде. Бәби күтәреп өйгә кайткан көне хәтерендә мәңге саклана торган истәлеккә әйләнеп калсын дип, ана йөрәге изге уйлардан сөенеп типте. Тудыру бүлегеннән яшь әнине алып кайтырга Тимербулат, Луиза Айтуган да барды. Өйгә кайтып керүгә матур теләкләр язылган язулар, шарлар, йомшак уенчыклар белән бизәлгән бала бүлмәсен күргәч, Айдариянең йөзенә кояш нуры кунгандай булды. «О, энем, йокламагансың ич син, молодец», диде Тимербулат та. «Сеңелкәшнең исеме кем дидегез әле?» дип сорады Луиза. Барысы да бер авыздан Айлия дип җавап бирде. «Тигез гаиләдә үскән бәхетле сабый булсын. Үз балаларыгызны үзегез тәрбияләп үстерергә язсын», диде Гөлсәхрә. Баланы юрган эченнән чыгарып, чыбылдыклы караватка алып барып салды. Гомер диген, әле генә тудыру йортыннан үз улларын алып кайткан иде. Кичә генә кебек, бүген аның кулында икенче оныгы. Гомер тау буйлап бүгенге биеклеккә ул бер үзе күтәрелде. Улларының парлы булуын, итәгенә утыртып оныклар сөяргә теләде. Аллаһ Тәгалә аның сорауларын ишетте һәм менә бирде. Тәрәзәгә күзе төште. Җиһанны акка төреп, эре-эре кар бөртекләре оча. Көз айының беренче ак кары ява. Әти-әнисенең каберләре кар астында калганчы, якты күлгә кайтып, хәлләрен белеп килергә кирәк. Гөлсәхрә авылга такси белән кайтты. Кояш байганчы зиратка барырга өлгерәсе иде. Ул кызу-кызу атлады. Иңелек әнисе кабер янына туктады. Кабереңне әни карлар күмде. Тәүге карлар каберең өстендә. Салкын түгел микән сиңа әни? Бер кат күлмәк кенә өстендә. Сөйләр сүзләр бик күп җыелдылар.
Сизәсеңдер аны үзеңдә. Карашыңны тоеп, күзләреңә карап, сөйлисе килә бит үзеңә. Аның күңел хисен бу юлларны язган шагыйрь яки шагыйрә дә кичергәндер. Ул да әнисе кабере янында басып торгандыр. Һәм йөрәк авазы шигъри юлларга әйләнеп дәфтәр битенә төшкән. Кемнең күңел геле икән бу юллар? Гөлсәхрәнең шушы юлларны язган кешене күрәсе, уртак хисләрен бүлешәсе килде. Әтисе каберенең баш очына чүгәләп, белгән дугаларының барысын да укыды. Әти-әнисе, әби-бабайсы рухларына айрым-айрым дуга кылды. Инде кузгалам гына дигәндә, күзе яңа кабергә төште. Шу бу нәрсә? Фәрит кызы Вәлия дигән язуны укыгач, күз алды караңгыланып китте. Ничек инде Вәлия үлә ала? Ул аны үлемсез кешегә тиңли иде. Гөлсәхрә йөрәгенең дөп-дөп итеп типкәнен генә ишетте. Яшел яр тау итәгендә якты күлгә үзенең нинди тизлектә килеп җиткәнен дә сизмәде. Гомерлек дусты дип санаган Вәлиянең үлеме аны тәмам аңгырайтты. Аяз көнне яшен суккандай җанын тәнен тетрәндерде. Ничек үлгән? Шушы билгесез сорауга җавап ишетмичә, аның җаны тынычланмаячак. Ул ни өчен якты күлгә килде соң? Авылдашының кайсын гына туктатып сораса да әйтеп бирәчәкләр иде. Гөлсәхрә кайтырга кирәклеген акылы белән аңлый, тик ниндидер көч аны һаман тау итәгендәге якты күл буенда тота. Җир өстенә ипләп кенә көзге караңгылык иңә. Куе болытлар ишеннән ай калыкты да, зәңгәр диңгез кочагында йөзгән кебек өскә күтәрелә башлады. Ялгыз ай юлының нуры якты күлгә тоташты. Табигатьнең иң гүзәл мизгеле. Ай нурларын шәшә-шәшә күл өстендә бии башлады. Гаҗәеп хозурлык. Ай да күлгә сыена, шулай бит Гөлсәхрә. Аның янына Әхсән килеп басты. Әллә саташа башладым минде, Раббым. Зинһар өчен акылымны гына ала күрмә. Ай күлгә сыенганда бигрәк матур. Бу хозурлыкны мин дә күзәтергә яратам, диде ир. Гөлсәхрә әле һаманда янында Әхсән басып торганга ышанып бетмичә, эчке дулкынлану хисе кичерде. Мин дә ялгыз ай юлын күзәтергә яратам. Әби әйтә торган иде. Ялгыз ай юлы сызылганда су кыйнырга ярамый дип. Ул сүзеңне су кыйнырга күлгә килгән саен әйтә идең, хәтерлим. Мин дә барысын да хәтерлим, Гөлсәхрә. Бала чактагы якты хыяллар еллар аша чын барлыкка әйләнеп бара. Синең белән якты күлдә очрашырбыз дигән идек, исеңдәме? Гөлсәхрәнең тәне шимердәп куйды. Әхсәннең олы мәхәббәтенә җавап бирергә тиеш иде ул якты күл буенда. Ул туры җаваптан качты. Әлбәттә шулай. Кем генә булсак та, нинди генә гамәл кылсак та, яхшымы ул, начармы, Аллаһ Тәгалә безне күзәтеп тора. Менә бит очраштык, диде. Әхсән дә аның күңел халәтен аңлады. Башыңдагы яулыгыңны килешле итеп япкансың. Әхсән аны яулык кия башлаган дип уйлады ахрысы, дип, кулы белән яулыгын тотты. Кагылма, Гөлсәхрә, яулык синең йөзеңә нур өсти. Пенсия яшендәге хатын-кызны яулык бизи ул, диде Әхсән. Вәлия турында сөйләшик әле. Каберен күрдем, тик акылым белән кабул итә алмыйм. Ничек булды ул? Автобус белән бәрелешкән. Үзем дә авыр кичерәм. Әле монда Вәлия белән бергә чаңгы шуган тауны сагынып килүем иде. Ире дә инфаркттан үлде. 20 яшендәге улы бер ялгызы калды. Гөлсәхрәнең тәне калтырый башлады. Син туңасың, әйдә кайтыйк. Туңу гына түгел бу, Әхсән. 5 ел Испаниядә яшәп, Вәлиянең ире үлгәнен дә белмәгәнмен. Очрашмыйча да калдык. Туган җирдән аерылып тору да дусларыңнан ераклаштыра дигән сүзеннән соң, Әхсән сөйләшүне башка юнәлешкә борып җибәрде. Ул үзенең Кама шәһәренә техник университетка кафедра мөдире булып күченеп килү мөмкинлеге барлыгын әйтте. Гаиләң ризамысың, дип сорады Гөлсәхрә. Әхсән җавап бирергә сүз эзләгәндәй адымын акрынайтты. Үзеңне кемнедер яратырга мәҗбүр итеп булмый икән. Еллар узган саен шуны аңладым. Аңлап бетермәдем, гафу ит. Син шушы гомер иләнмичә яшәдеңме? Әхсән туктап калды. Өйдә бергә яши торган хатыным юк. Шушы җаваптан артыгын сорама. Гөлсәхрәгә аның җавабыннан уңайсыз булып китсә дә, бу сорауны бирмичә кала алмый иде. Профессор кешенең иләнмичә яшәвен күз алдына да китерә алмый. Хатыны үлгәненә бик күптән ишинде. Бер кемнең дә тормыш казаны буш түгел икәнен аңлады инде хәзер Гөлсәхрә. Уртак дуслары Җәүһәр турында сорашты. Тормыш юлын кичкәндә арада иң бәхетлебез Җәүһәр булып чыкты, диде Әхсән. Бала вакытта аның тормышы авыр булганга кызгана идем.
Бездән айырмалы буларак, ул кечкенә вакытыннан ук чын тормышка әзерләнеп чыныгып үсте. Шуңа күрә һәр авырлыкны дөрес итеп кабул итеп кичерә белде, елап утырмады. Гәүдәсе иренең җилкәсенә җитмәсә дә тота белде ул аны. Кызлары да үзе кебек тере, булдыклы егетләрне сайладылар. Ике бажай берсеннән берсе уздырып, ике катлы йорт тезеп чыктылар. Улы журналист, өйләнгәнче эш урыныннан 3 бүлмәле фатир бирелде. Узган атнада Мәрҗани мәчетендә улының никахы булды дип, Әхсән Җәүһәрне һәм аның гаиләсен мактады. Гөлсәхрә туган йортына кайтып җиткәч туктап калды. Өйләрендә ут булмагач, тирә-якка шомлы караңгылык сирпелә. Үзе генә керергә курыккан Әхсәнгә сиздерәсе дә килми. Фина табыйларга барам диде. Әти-әниең рухы саклана торган йорт белән исәнләшеп булса да чыгыйк, без икәү бит. Гөлсәхрәнең Әхсәнне кабат үпкәләтәсе килмәде, өйләренең ишеген ачты. Электр утын кабызды. Өйнең май кебек җылылыгыннан Гөлсәхрәнең күңеле күтәрелде. Йортка бер дога дип Әхсән кулын күтәрде. Өстендәге курткасын салды, кесәсеннән бәйләнгән түбәтәй алып киде. Ястү намазын укыйк, әти-әниең сөйнеп ятсын. Гөлсәхрәнең намаз укыганы булмаганын әйтәсе килмәде. Кымган тотып ишек алдындагы бәдрәфкә чыгып керде. Әбисе өйрәтеп калдырганча тәһарәт алды да Әхсән артына басты. Белгән дугалары белән намаз укыды. Һәр рәкъагате сайын сәҗдәдән күтәрелгәндә гәүдәсендә илаһи җиңеллек тойды. Әти-әнисе рухына дуга кылганда күңеле белән моңа кадәр тоймаган рәхәт сафлык кичерде. Электр самаварын куйды. Алып кайткан күчтәнәчләрен өстәлгә тезде дә Әхсәнгә карап көлемсерәп, "Утыр кыда, чәй ичик" диде. Әхсән үзенең никахта катнаша алмавына гафу үтенеп, Уфада фәнни конференциядә булганын әйтте. Гөлсәхрәнең үзе белән кызыксынды һәм уллары турында сорашты. Аның җавапларыннан соң, "Алайса үзең дә ялгыз яшисең икән ич, миңа өйләнмәдеңмени дисең? Син дә кияүгә чыкмагансың ич" дип көлеп җибәрде. Сөйләмәде, беребез егет, беребез кыз. Аның бу сүзеннән соң Әхсәннең йөзе ачылып китте. Үзенең Кама шәһәрендә 10 сутый бакчасы белән аерым йорт карап кайтканында әйтеп куйгач, Гөлсәхрә түзмәде. "Турысын гына әйт әле, син миңа кияүгә чыгарга тәкъдим ясап утырмый торгансыңдыр ич. Син риза булсаң, Камага күченеп киләм." "Нәрсәгә риза булсам? Миңа кияүгә чыгарга?" Бу сорауга үзем генә җавап бирә алмыйм. 2 улым, 2 киленем, 2 оныгым бар. Аларга ничек уялмыйча кияүгә барам дип әйтим" диде. Әхсән өстәл яныннан кузгалды. Кесәсеннән визит карточкасын алып кулына тоттырды. "Ялгыз яшәүемне теләмәсәң, өйләндерәсең килсә, хәбәр итәрсең." Гөлсәхрә аның артыннан тышкы ишекне бикләп керде дә көзге каршына басты. Күңеле яшь кызлар кебек җилкенеп алды. Әхсән дә дөрес әйтә икән. Аңа шарфы ничек килешә? Ул ялганлый белми, бары тик дөрес сүзләр генә сөйләшә. Әхсән, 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 нишләп шулай соң очраштырды соң безне язмыш? Яшьлек язында яшел яр тавы итәгендә үк кавыштырмады. Ни өчен күңелдә сиңа булган хисләр соң уянды? Хәзер янәшәдә генә синең барлыгыңны тоеп, тыныч кына яши алырмынмы? Икебезгә дә авыр булачак. Җил бураннар аша сыналып, сыңарып килгән көзге мәхәббәтем син минем Әхсән. Ишек шакыган тавышка сискәнеп китте. Әхсән килде дип типте хисле йөрәк. Келәне күтәрде, каршында улы Тимербулат басып тора. Сүзсез калган әнисенең йөзенә карап алды да, "Көтмәгән идеңме, әни? Ялгыз йортта үзең генә йоклап, яңадан чирләп китәрсең дип курыктым да, иптәшкә кайттым" диде. "Шушы караңгы төндә әниең өчен борчылып кайтканың өчен Аллаһ Тәгалә сиңа пәйгамбәрләр биеклеге бирсен, балам" дип улын кочаклап елап җибәрде. "Әнием, син бит икәү түгел, бер генә" дип һәрбер теге кар кебек ак шал чәченнән сыйпады. Улларында изгелек хисе тәрбияли алуына куанудан ана күңеле тантана итте. Тимербулат аның көнне ничек үткәргәнен сорашкач, Вәлиянең үлемен дә, Әхсән белән очрашуын да сөйләп бирде. Улы әнисен тыңлап бетергәч, "Әхсән Хәсәнович гаҗәеп киң кырлы талант иясе. Нинди зур галим дәрәҗәсенә күтәрелеп тә, гади һәм олы җанлы булып кала алган чын кеше ул." Гөлсәхрәнең күзе маңгаена менде. "Син аны ничек беләсең?" дип сорады гаҗәпләнеп. "Безне укытты ич ул. Ул Казан университетында эшли ич. Атнага 2 көн Камага килеп тә укытты ул чакта." Гөлсәхрәнең башы әйләнеп киткәндәй булды. "Сезнең танышлар икәнне белмәдем" диде улы. "Кунакка чакырган булыр идем." Тимербулатка Әхсәннең визит карточкасын сузды.
Ул миннән җавап көтә. Улы әнисенең күзенә карады да, ике кулыннан тотып үзенә якын китерде. Әни, әгәр дә әтигә карата синдә чын мәхәббәт хисе булса, оннан аерыла алмыйдың. Җәбер зулымнарына түзеп яшидең. Күңелеңдә әтигә карата уянган яшьлек хисең сүнгәнгә күрә аерылгансың. Йөрәгеңдә булган кайнар җылыңны, ихлас мәхәббәтеңне ике улыңа бирдең. Безне сөеп яратып үстердең. Хатын-кыз шундый зат, үзенең назын ире яки балалары белән бүлешергә тиеш. Бу ана инстинкты. Нәрсә дип әйтергә телисең, улым? Хәзер без зурлар синең назың кирәк түгел дип әйтергә теләмисеңдер ич, балам. Һич кенә алай дип әйтергә теләмим, дөрес аңларга тырыш, әни. Әхсән абыйның малай чагыннан сиңа уянган хисе шушы гомер яшәп тә сүрелмәгән икән, бу чын мәхәббәт дип атала. Бакча кирәк, җирдә яшелчә үстерәсем килә дип хыялландың. Менә бит, уйларыңны Аллаһ бабай ишетеп торды да, юлыңа чыгарып куйды. Әхсән абыйның хисен хөрмәт итәргә киңәш итәм. Тимер Булатның тормыш тәҗрибә туплаган ирләр кебек фикер йөртүенә куанды Гөлсәхрә. Тик йөзенә чыгарырга гына уңайсызланды. Иртән йокыдан торышына Илдархан шалтыратты. Үзенең командировкада булуын, кызлары Айлиянең авырып китүен хәбәр итте. Гөлсәхрәнең берничә көн авылда торырга дигән нияте онытылды. Тимер Булат машинасына утырып, туры Илдарханнар фатирына кайтты. Гөлсәхрә ишектән керә-керешли киленен тынычландырырдай сүзләр әйтергә тырышты. Кызым, мин табиб түгел, хастаханәгә барыйк. Бишектәге сабый 70-кә төрләнә, авырмыйча гына үсми. Балалар табибәсе Миңсылу апа янына керербез. Ул хәзер әйтеп бирер. Дәвалау курсы да билгеләр. Ул белмәгән балалар авыруы юк. Шуңа күрә хезмәт урыныннан да җибәрмиләр үзен. Яше 70-тән узып бара диде. 20 минуттан алар хастаханәнең балалар бүлегендә иде. Гөлсәхрә сак кына Миңсылу Гаязовнаның кабинет ишеген ачты. Өлкән табибә беренче булып яктырып үзе эндәште. Үз малайларыңны баһадирлар кебек итеп үстердең. Аныкларың да сәламәт булыр, Аллаһ буйырса дип, баланы алып керергә кушты. Гөлсәхрәгә сумкасыннан алып китап сузды. Рифат абыеңның Мәрҗәннәр һәм Җәүһәрләр дигән яңа китабы чыкты. Борчылып утырганчы укый тор. Гөлсәхрә бер читкә барып утырды да китапны кулында әйләндереп карады. Күзе фотога төште. Таныш йөз. Кем соң әле бу кеше? Кинәт тәне чимердәп алды. Суд залы. Судья Рифат Сәлимулла улы күз алдына килеп басты. Гөлсәхрә ул чакта аның шигырьләр язарга яратам дигән сүзен колак аша гына уздырган иде. Чөнки шундый җитди хезмәттәге кешенең хисләнеп шигырьләр язуына ышанып та бетмәде. Булай гына сүз уңаеннан гына әйткәндер дип уйлады. Юрист кешеләр нәрсә турында яза икән дип китапның уртасын ачты. Кеше күңелен җылытыр өчен бары бер йомшак сүз дә җитә. Бозылган араларны якынайтырга бер кеше гомере китә. Гөлсәхрәнең гәүдәсенә кайнар ялкын йөгерде. Аның хәзерге күңел халәте нәкъ шушы шигырьдәгечә. Әхсәннең җылы сүзе аны кабат яшьлегенә кайтаргандай булды. Канатлар куйды. Ул үзенең кан тамырлары буйлап яңа көч агылганын тоя. Бозылган араларны якынайтырга бер кеше гомере китә дип ничек дөрес язган. Чыннан да шулай ич. Әхсән белән аларны якынайту өчен гомер көзенә керү кирәк булды. Мондый тирән мәгънәле фикерләрне Рифат абый кебек акыл утырткан, тормышны өйрәнгән шагыйрьләр генә яза аладыр. Китап тиз арада аны үзенә йотты. Янына килене килеп басканын да сизмәде. Сабыйга теш чыга. Тән температурасы шуның өчен күтәрелгән. Борчылыр урын юк диде. Гөлсәхрә китаптан башын күтәрде. Килене кулыннан сабыйны алды. Айдария аның бик дулкынланып нинди китап укуы белән кызыксынды. Сиңа да бирермен, бик яхшы китап. Калын романнарда языла торган зирәк фикерләрне халыкчан тел белән мәрҗән кебек үреп биргән Рифат абый. Айдария аңа шымырт кебек кара күзен тутырып карап алды да, әгәр дә китапта язылган чагына яши алсак, бу дөнья нинди булыр иде икән диде. Гөлсәхрә килененә күз сирпеп алды да, тормышта мөгъҗизалар булуына ышанып яшәргә кирәк, кызым, диде. Киләчәккә матур планнар корып, изге хыяллар төзеп, якты теләкләр белән. Аллаһ Тәгалә безнең уй-хыялларыбызның һәрберсен үз вакыты җиткәч, көне, сәгате белән чынга ашыра. Айдария әнкәсенең йөзендә моңарчы сизелмәгән якты нур уйнавын күреп тора. Мөгъҗизаларга ышанам мин. 30 яшемдә Илдарханга гашыйк булдым. Яратып кияүгә чыктым. Кычагымда мәхәббәт җимешебез. Янәшәмдә акыл белән зиннәтләнгән әнкәйнең якты карашын тоям.
Килененең акыллы сүзе Гөлсәхрәнең күңел күген тагын да яктыртып җибәрде. Бәхетнең үз төсе юк, кызым. Аны һәркем үз күңелендә тудыра. Син үзеңчә, мин үземчә, дөнья яктылыгыннан мәхрүм кешеләр үзләренчә. Һәр кеше бәхетенең үз төсе бар. Аны бары тик күңел күзе генә күрә ала.